Исәмесі сишәмбе 23 апрель яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы. Алар белән мин Люциана Тфольна таныштырам. Бүген безнең программада. Апрельдә улы Татарстаннан бүген көчле гарасат узды. Республиканың кайсы шәһәр һәм районнарыннан нинди зыян килгәне турында Инзилә Хөсәенова. Татарстанда язгы чакырылышның беренче төркемен хәрби хезмәткә озаттылар. Армия егет кеше өчен бик мөһим эш дип уйлыйм. Армия сафларына хезмәткә киткән егетләр белән Рүзәл Шарипов аралашып кайтты. Бүген Яшелзән районында Татарстанда бердән-бер булган лифт заводы ачылды. Тантанада Рөстәм Минханов та катнашты. Үзебезнең технологияларыбыз була. И 1000 елына лифтлар чыгарачак завод. Яңа заводта җитештерелгән беренче һәм уңайлы лифтларны Илдар Сафиуллин да күреп кайтты. Татарстанда бүген давыл дулады. Кара болытлар республиканың көньяк-көнбатыш районнары аша узды һәм эшесенә зыян салды. Буа Яшелзән опаста җимерелгән корылмалар бар. Кайдадыр тавык йомыркасы зурлыгында боз яуган. Җилнең тизлеге урыны белән секундына 24 метрга җитә. Нәтиҗәсе алып ташланган түбәләр, аударылган коймалар, сынган агачлар. Социаль челтәрләрдә халык шундый берсеннән-берсе куркыныч кадрлар белән бүлешә. Бүген республика рәисе үз сәхифәләрендә Татарстан халкын кисәтеп, мондый көнне өйдә торырга киңәш итте. Опаста бозлы яңгыр шиләкләп куя, тирә-якта бер нәрсә күренми, җилгә чыдамыйча машиналар өстенә агачлар төшкән, давыл кешеләрнең коймаларын аударган, урамнар буйлап ташу ага. Бозлыгына карасый монда. Мощь. Буада давыл биналарның түбәләрен алып аткан, баннерларны аударган, агачларны сындырган. Кешеләр бу куркыныч табигать казасын тәрәзәдән күзәтә. Кибеткә кергән халык аннан чыга алмый тора. Яшелзәндә яшәүчеләр җибәргән фотоларда бозның зурлыгы тавык йомыркасы кадәр. Урыны белән боз астыннан үләннәр хәтта күренми дә. Шәһәр урамнары исә диңгезне хәтерләтә. Анда машиналар йөзеп йөри диярлек. Казанга гарасатның койрыгы гына эләкте дияргә була, башкалада ком бураны дулады. Рөстәм Минханов үз телеграм-каналында халыкны республикада көчле җил котыра, яшен-яшни боз ява, кайбер районнарда давыл шактый зыян да салган. Мондый һава торышы вакытында урамга чыкмау хәерле. Үзегезне саклагыз дип кисәтте. Инзилә Хөсәенова, Яңа гасыр каналы. Бүген Яшелзән районында лифтлар җитештерү заводы ачылды. Тантаналы чарада Рөстәм Минханов катнашты. Яңа объект Яшелзән сәнәгать паркында урнашкан. Завод иң заманча технологиялар белән җиһазландырылган. Бинаның гомуми мәйданы 8000 квадрат метрга якын. Елына 3000 лифт җыярга ниятлиләр. Татарстан рәисе завод белән танышып чыкты һәм бүгенге шартларда аның ил өчен бик әһәмиятле булуын әйтте. Яңа мөмкинлекләр турында Илдар Сафиуллин. Завод по производству лифтового оборудования ООО «Татлифт» в Зимодольском районе Республики Татарстан открыт. Заводның ачылыш тантанасында лифтта күтәрелү тасвирлана. Әлеге символик күренештә зур проектның уңышлы башлангычы чагыла. Бу Татарстандагы бердән-бер лифт заводы. Тантанада катнашучы Рөстәм Минханов әлеге объектның бик әһәмиятле булуын билгеләп үтте. Один из крупнейших строителей жилья. И сегодня лифты в современных условиях рынок открылся, надо собственного производства. Недавно, в 2020 году, мы рассмотрели проект, сегодня вот уже он представлен. Есть большие планы, есть скоростные лифты и редукторы здесь производить. Завод Яшелзән районындагы сәнәгать паркында урнашкан. Аны 2020 елда төзи башлаганнар. Мәйданы 8000 квадрат метрга якын. Бирдә барсы да бер түбә астында детальләрне туплау, лифтны җыю, сынау урыннары, күргәзмә, идарә итү клиентлар белән эшләү бүлмәләре. Бу заводта елына 1500 лифт җитештерергә ниятлиләр. Киләчәктә әлеге күрсәткеч 3000-га җитәчәк. Беренче этапны без бетердек. Тагын була безнең икенче этап. Анда үзебезнең испытательный вышка була. И также мы все локализовываем все компоненты лифтов. Әлеге заводның Яшелзән сәнәгать паркында төзелүдә очраклы түгел ди генераль директоры Гөлшат Заһидуллина. Беренчедән бу Алгарыш юлындагы район, икенчедән Казанга якын М7 трассасы янәшәдән үтә. Завод сәнәгать паркында урнашканга өстенлекле яклары бар. Сәүдә итү буенча мөмкинлекләр зур. Ә инде бүгенге станциялы шартларда чит ил запас сесләренә бәйлелек булмаска тиеш дип ышандыралар. Бүген бернинди проблема юк. Безнең
янымызда бар Ижевский моторный заводлар, алар моторлар чыгаралар. И, соответственно, Чебоксарда кнопкалар чыгаралар. Поэтому партнерлар безнең бар Россиядә. Заказлар килә башлады, күрше шәһәрләрдән дә, үзебезнең Казанда да. Гадәттә лифтның эченә кергәч, аның эчке ягында ниләр барын күз алдына да китермибез. Чынлыкта бик күп вак детальләр бар. Аның берсе ишекне ача, яба, күтәрә һәм төшерә. Ә инде кабинага килгәндә бирдә заманча технология гына түгел, хәтта аның бизәлешенә дә зур игътибар бирелгән. Менә мисал өчен монда җитештерелгән беренче лифтка керәбез. Анда татар халкына хас булган якты мотор төс белән шундый милли бизәкләр төшерелгән. Әлеге күренеш бу лифтның нәкъ менә Татарстанда җитештерелүен ассызыклап тора. Монда кешеләрне йөртү һәм йөк күтәрү өчен 5 төрле лифт җитештерәләр. Тиз йөрешле уңайлыклары булган һәм бар тик тавыш белән идарә ителә торган акыллы лифтлар да чыгаралар. Аларның чыдамлыгына да, моторлыгына да зур игътибар бирелә. Техник характеристикалар белән беррәттән ул сыйдырышлылык, йөк күтәрү, пассажирларның иминлеген кайгырту белән беррәттән беренче планга дизайн чыга. Лифт бинаның архитектура бизәгенә әверелә. Лифт җитештерү заводында 100-гә якын кеше эшли. Бу нигездә конструкторлар, инженерлар һәм технологлар район җирендә яңа объект төзү икътисад өчен файдалы. Бу проект безнең Яшел Үзән районына бик кирәк иде. Безгә генә түгел, республикада бик кирәк. Монда безнең халык эшли. Без районда да, республикада Россиядә бик күп төзәбез. Казанда лифтлар бик еш сафтан чыга. Быелның февралендә башкалама режиссер Медшин күп фатирлы йортларда аларны яңарту буенча аерым программа булдыру тәкъдимен керткән иде. Киләсе елда гына шәһәрдә 302 лифтны алыштырырга кирәк булачак. Моның өчен 1 миллиард сумга якын акча таләп ителә. Бу сумма капиталь ремонт программасы бюджетының 40%-ын тәшкил итә. Лифт җитештерүче чит ил компанияләре Россиядән киткәннән соң үзебезнең продукцияны сатып алу мөмкинлеге бар. Завод ачылдыгына инде хәзер үк 156 заказ кабул иткәннәр. Татарстан шәһәрләре һәм башка төбәкләр белән тыгыз элемтәдә эшлиләр. Белгечләр әйтүенчә, хәзер Россиядә 100 меңгә якын иске лифтны алыштырырга кирәк. Димәк, Татарстандагы бу яңа завод ил өчен дә әһәмиятле. Яшелүзән районыннан Илдар Сафиуллин, Гадел Миңдубаев, Яңа Гасыр каналы. Казанда БРИКС уеннарына билетлар сатуга чыкты. Халыкара вакыйга бездә нәкъ 50 көннән башлана. 12 июньнән 23-нә кадәр дәвам итәчәк. Бүгеннән йөзү, спорт гимнастикасы, фехтование, синхронлы йөзү, бадминтон, карате, көрәш, самбо, ушу һәм бил көрәшенә билет алырга була. Бәясе 100 сумнан 300-гә кадәр. Калган спорт төрләре буенча майда сатыла башлый. Ярышларны барып карыйм дисәң, билетлар БРИКС уеннары яки кассир.ру сайтында бар. БРИКС программасына спортның 30 төре кергән. БРИКС саммиты һәм уеннары алдыннан Казанда 20 кунакхана яңартыла. Кристалл дигәнендә өстәмә 5 люкс номер һәм 1 президент номеры әзерлиләр. Моның өчен 3 бүлмәне берләштерергә туры килгән. Рамада кунакханәсендә дә 4 бүлмәне кушып 156 квадрат метрлы президент номеры ясыйлар. Гомумән алганда БРИКС илләре саммиты катнашучылары өчен Казанда 51 бина әзерләнә. Аларда 8000 номерга бронь салынган инде. Бу кунакханаларда төзекләндерүне мэр Сурметшин карады. Ул БРИКС вакыйгаларына әзерлек буенча махсус штабны җитәкли. БРИКС саммиты һәм уеннарыннан соң Казан тагында моторланып калачак дип белдерде. Благодаря вот этим международным событиям. Әйе, бу төзелеш әзерлек эшләре әлегә халык өчен күп санлы кыенлыклар тудыра, әмма соңыннан үзебезгә әйбәт булачак. Хезмәт күрсәтү сыйфаты яхшыра, туристлар өчен мөмкинлекләр арта, биналар төзекләндерелә. Башта эше күп булса да, яңарган, моторайган төзек шәһәр үзебезгә, Казан халкына кала. Отели, кафе. Казан үзәгендәге канал блокында төзекләндерәләр, 5 күперне тышлаганнар инде. Ремонт вакытында блок буена 4000-нан артык яктырткыч куелачак. Бирдә биеклеге 10 метрга җитәчәк 56 йөзмә фонтан урнаштырылырга тиеш. Шул рәвешле зур фонтанлы урам барлыкка килә. Илдә язгы чакырылыш бара. Бүген Казаннан 20 егетне армияга озаттылар. Алар Татарстанда язын хәрби хезмәткә китүчеләрнең әле беренче төркеме. Мәскәү хәрби округының кыры җир гаскәрләрендә хезмәт итәчәкләр. Гомумән алганда, июль уртасына кадәр республикадан 3000гә якын егет армияга алына. Шуның 3тән бире Татарстан шефлыгындагы хәрби частьләргә юл тотарга тиеш. Солдатларны хезмәткә бүген Рүзәл Шәрипов озатты. Әбинәнинең хәзер ашлары, бәлешләре, эшпишмаклары, тәмле нәрсәле
Хәзер сагынам иде, 1 ел. Тимур Нигъматуллин Казанныкы Бөтен Россия дәүләт юстиция университетын тәмамлаган. Дуслары, туганнары армияда хезмәт иткән, бабасы Мәскәүнең Кызыл мәйданында җиңү парадында катнашкан. Шуңа хәрби тормышы аңа таныш әйбер. Үзе инде распорядоклар, подъем, отбой, приказлар, стрельбищега барырга да, гаилә, дуслар белән 1 ел күрешмисең. Но бөтенесе дә әйбәт булыр. Мамадыштан Шәйфәгать Гыймадиевка 21 яшь Казан Сөйлеш көллиятен тәмамлаган. Балта остасым, агач эшләрендә кирәк булган төгәллек хезмәттә дә ярдәм итәр дип ышана. Үзем теләп килдем армиягә, укуны бетергәч, инде армия егет кеше өчен бик мөһим эш дип уйлыйм. Чөнки ул гапкады егетләрдән ир егет ясый. Егетләр Мәскәү хәрби округының Кыры җир гаскәрләрендә хезмәт итәчәк. Юлга кузгалыр алдыннан Татарстан хәрби комиссары вазифаларын вакытлыча башкаручы Алексей Денькин белән очраштылар. Самые трудные времена российскую армию отличал массовый героизм. Иң катлаулы вакытларда да Россия хәрбиләре каһарманлыгы белән аерылып торды. Без хәзер ата-бабаларыбызның кыюлыгы белән горурлана алабыз. Бөек Ватан сугышы ветераннары, Әфган Чечнядагы хәрби бәрелешләр, махсус хәрби операцияны узган ир-егетләр ватанга хезмәт итү үрнәге булып тора. Бу традицияларны онытмыйча саклауыгызны телим. Являются для вас, призывников, жизненным примером военной службе Родине. Егетләргә дин әһелләре хәйр фатихасын бирде. Мөфти исеменнән һәм мөфтият исеменнән сезгә сәламын тапшырырга рөхсәт итегез. Һәм бөтенегез ничек менә сәламәт килеш моннан чыгып киттегез, исән-сау әйләнеп кайтырга һәрберегезгә насыйп булсын. Язгы чакырылыш 15 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Бу вакыт içендә Татарстаннан 3000-нән артык егет армия сафларына китәчәк. Шуның 1000-е президент полкы, Кара диңгез, Балтыйк флоты һәм фәнни роталарга хезмәткә җибәреләчәк. Рүзәл Шарипов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда моңарчы чит илдә җитештерелгән запас частьләрне үзебездә ясый торган лазерлы HD принтерлар барлыкка килергә мөмкин. Бу вакытта бүген Татнефтехим Инвест холдингның җәмгыятьнең директорлар советы утырышында фикер алыштылар. Монда Рөстәм Миннехановка заманча технологияларны тәкъдим иттеләр. Төп мәсьәлә бүгенге шартларда чит ил продукциясын үзебезнекенә алыштыру мөмкинлеген табу. Санкт-Петербургтан килгән белгечләр үзләре җитештергән HD принтерлар турында сөйли. Татарстанда детальләр ясый торган цех төзергә мөмкин диләр. Санкт-Петербургның тагын бер компаниясе пластмассны икенчел файдалану өчен эшкәртә һәм юынтык суларны сәнәгать оешмаларындагы калдыкларны чистарта торган комплекслар белән таныштыра. Рөстәм Миннеханов җаваплы оешма һәм министрлык җитәкчеләренә әлеге технологияларны җентекләп өйрәнергә кушты. Бюджет акчасын нәтиҗәле итеп файдаланырга һәм иң әһәмиятле чыгымнарны вакытында капларга. Бүген Татарстанның финанс, казначылык һәм салым органнары җыелышында Рөстәм Миннеханов шундый бурыч куйды. Утырышта республиканың берләштерелгән бюджетының 1нче кварталда ничек үтәлешен карадылар. Былтыргы белән чагыштырганда быел икътисад акрынрак үсә. Табышка салым буенча керемнәр 1нче 3 айда 5 миллиардка кимегән. Салымны киметкән 28 районны атадылар. Толырак Рания Абдрахманова. В начале года наблюдалось замедление темпа роста экономики по сравнению с темпами прошлого года. Шуңа да карамастан Крым буенча елның 1нче кварталы уңай яктан бәяләнә, диде Рөстәм Миннеханов. Моның бер сәбәбе узган елның гомуми нәтиҗәсе уңай булу. Сораулар тудыра торган мәсьәлә Крымгә салымның кимүе. Здесь тенденция не очень благоприятная и перспективы тоже. Первый квартал уже мы по прибыли к прошлому году 5 миллиардов потеряли. И вот крупные наши налогоплательщики, это связано, конечно, не только с их работой, она связана с ситуацией, с налогообложением, с ценовой политикой. Поэтому по налогу на прибыль, из-за того, что вот санкции, это, слушать сказки не надо, надо предметно каждый случай отдельно рассматривать.
Рөстәм Миңнеханов предприятиеләрдә баланс комиссияләре уздырырган булган проблемаларны ачыкларга һәм ярдәм чараларын кулланырга кушты. Быелның 3 айында табышка салым 42,8 миллиард сумны тәшкил итә. Иң зур өлеше нефть чыгару, газ һәм аларга хезмәт күрсәтү тармагына туры килә. Сәүдә һәм җәмәгать туклануы 8%-ны тәшкил итә. 3нче урында химия һәм нефть химиясе юнәлешендә эшләүче оешмалар. Гомумән алганда Татарстанның берләштерелгән бюджетына шушы чорда 149 миллиард сум акча кергән. Кайбер предприятиеләрнең табышка салымы әзрәк Буралка келді бит инде һәм инде ул икенче кварталда да дәвам итәчәк дип әйттек. Шуңа күрә аның суммасын да әйтеп үттек. Аның суммасы әгәр дә беренче квартал буенча 5 миллиардка кимрәк булса, беренче полугодие буенча инде без менә предприятиеләрнең биргән цифрлары буенча 8 миллиард ярым күләме булырга мөмкин дигән фаразлыйбыз инде. Берләштерелгән бюджетның салым һәм салым булмаган кереме буенча Татарстан Россиядә 4нче урында тора. Республика бюджетын тәэмин итүче тагын бер тармак физик затларның кеременә салым. Беренче кварталда ул 32 миллиард сумны тәшкил иткән. Физик затларга керем быелдырга караганда тоже уңай, керем 12 миллиард тирәсе безнең артыграк беренче кварталда булды. Бу инде предприятиеләребезнең һәм физик затларыбызның вакытында хезмәт хакын түләп, һәм инде безнең салымнарны да вакытында түлиләр дигән сүзнең мәтә. Гыйнвар-март арасында Татарстанда федераль салым хезмәтенә 364 миллиард сум акча кергән. Былтыргыдан 93 миллиардка күбрәк. Нефть чыгаруда түләүләрнең артуы нефть бәясе күтәрелүгә бәйле. Шулай ук банк өлкәсендә элемтә буенча үсеш бар. Әмма энергетика, эшкәртү тармагы төзелештә саннар кимегән. 2024 елның беренче кварталында федераль бюджетка күчерелгән салымнар өлеше 71% тәшкил итте. Шуңа бәйле рәвештә республиканың берләштерелгән бюджетына барлык түләүләрнең 29% туры килә. Ил күләм проектларга быел 26 миллиардка якын сум акча тотырга планлаштыралар. Шуның 11 миллиарды Татарстан акчасы. Беренче кварталда 4 миллиард ярымы тотылган инде. Татарстан рәисе чыгымнарны исраф итмәскә кушты. Обеспечить жесткую финансовую бюджетную дисциплину и исполнение всех плановых показателей. 3 ай нәтиҗәсе буенча бурыч суммасы 3 миллиардка кимеп, хәзер 12 миллиард сумга калган. Нигездә бу төзелеш, сәүдә, җир һәм мөлкәт мөнәсәбәтләре министрлыклары карамагындагы предприятиеләрнеке, Казан, Яршалы шәһәрләре, Түбән Кама районнарының да бурычлары зур диделәр утырышта. Конверт белән хезмәт хакы түләүчеләргә, җир салымын түләмәүчеләргә игътибарны арттырырга туры киләчәк. Сүз 28 район турында бара. Муниципалитетам обратить внимание на земельный налог. 28 наших муниципалитетах низкое исполнение. Понятно, оно исполняется, но ситуацию надо проанализировать. 2025-26 һәм 27 елгы бюджетны формалаштыру быелгы әһәмиятле бурычларның берсе диелде утырышта. Моның белән нәкъ менә елның беренче кварталында шөгыльләнә башлыйлар да. Республиканың икътисад һәм финанслар министрлыгы тиешле документлар һәм материалларны әзерләү графигын раслап, министрлыкларга тараткан инде. Рани Абдрахманова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Яшел Үзән районында Рөстәм Миңнеханов катнашында Дуслык индустрия паркы төзелешенә башлангыч бирелде. Республика рәисе әйткәнчә, бу объект республикага зур инвестициялар җәлеп итү һәм өстәмә эш урыннары булдыру мөмкинлеген ача. Заманча индустриаль логистика паркы электрон сәүдә алып бару өчен кирәк. Хәзер Татарстанда әлеге тармак көннән-көн популярлаша бара. Шуңа күрә нәкъ биредә Россиядә зурлыгы буенча икенче урында торган зур үзәк төзергә булалар. Ул кулланышка тапшырылгач, Татарстан халкы товарларын 2 тапкырга тизрәк алып, сатучылар үз продукциясын бөтен ил буенча тәкъдим итә алачак. Үзәкне киләсе ел башында эшләтеп җибәрергә планлаштыралар. Самое главное, он не просто строится, он уже имеет первого резидента. Резидент не простой, а очень серьезный. Это компания Яндекс. Все мы знаем. И, конечно же, для муниципалитета, для республики это большие инвестиции. Это новые рабочие места. Это возможность получения и продвижения нашей продукции. Хәзер Казаннан Кабарда-Балкар Республикасының Нальчик шәһәренә һава юлы аша 3 сәгатьтә барып җитеп булачак. 4 майда ике арада яңа рейс ачыла. Самолет атнага 1 очачак. Бу юнәлешкә ихтыяҗ зур, туристлар еш сәяхәт итә. Төбәктә Эльбрус тауы 5 үзенчәлекле торлавык бар. Тау чаңгысы курорты, альпинизм кебек юнәлешләр киң таралган. Шулай гаилә белән ял итәр өчен уңайлы инфраструктура булдырылган. Узган ел Кабарда-Балкар Республикасына 1,5 миллионнан артык турист килгән.
Бүгін Қозында бильярд бойынша Татарстан рейсі кубогы ярышлары ашылды. Тантанаға Рүстәм Минниханов пен Россияның бильярд спорты федерациясы президенті бірінші орынбасары Яков Фирсов қатнаша. Ярышлар ир-атлар һәм хатын-кызлар арасында үтә. Бош қалаға Россия төбәкләре, Белоруссия, Казахстан, Кыргызстан һәм Молдовадан 48 спортчы келді. Ярышларның приз фонды 2,5 миллион сум. Рүстәм Минниханов спорт ойынын ачықты білдіріп, бірінші шорны үзі берді. Очень красивый вид спорта, и только очень способные, талантливые могут вот по 6 дней играть этот красивый вид спорта. Мы вам завидуем, вам хорошего успеха. Спасибо. Мы прилетели в новую бильярдную галактику. Біз бильярд галактикасына эләккән кебек биредә барлык шартлар булдырылган. Моның өчен рәхмәт әйтәбез. Хәзер шушы зур галәмне өйрәнергә, матур уен күрсәтергә кирәк. Безгә Россия төбәкләре һәм якын чит илләрдән 2 тапкыр дөнья чемпионы Сергей Крыжановский, Иосиф Абрамов, Достан Лепшаков, дөнья чемпионнары Денис Колосов, Семен Зайцев, Дарья Михайловалар килде. Безнең республикадан 8 спортчы яклый. Алар арасында 13 тапкыр дөнья чемпионы булган Диана Миронова да бар. Для меня это вообще значит все. Минем өчен бильярд ул үзе бер дөнья. Бүген монда иң талантлы спортчылар гына җыелды. Көндәшләр көчле булачак. Тамашачыларга матур уен күрсәтәсе килә. Проходит такое масштабное событие. Все, что приносит удовольствие, это игра. Читтән караганда бу бер уен кебек кенә тоела. Тик төптән алсаң, ул бик күп көч таләп итүче спорт төре. Монда физик яктан әзерлекле булу да мөһим. Бу җомга туган тел көнендә Казанда «Мин татарча сөйләшәм» акциясе узачак. Ул тәүге тапкыр Казан Кремлендә оештырыла. 1 меңнән артык кешенең катнашуы көтелә. Көндезге сагат 3тә гавами урыннар мәйданчыгында ташаяк ярминкәсе эшли башлый. Театраль тамаша булачак. Кичке 5тә татар альтернатив музыкасы концертын куялар. Монда 20 артист, Ямми Мьюзик, Кораш, Ого төркемнәре, шулай ук Ольянур, Дышать, Искан, Сәйдә Мөхәммәтҗановлар чыгыш ясый. «Мин татарча сөйләшәм» акциясе 19-нчы тапкыр уздырыла. Быел ул татар телен интернетта танытуга юнәлтелгән. Кичәдә татар теле рейсын сөйләйләр, шулай ук «Тяжело с татарским» дип аталган антипремия алучыларны игълан итәләр. Оештыручылар үз эшчәнлегендә дәүләт телләре турында канунны инкар иткән оешмаларны билгели. Хәзерге көндә без карасак, урамнарда татарча яшьләр сөйләшә, татарча кешеләр сөйләшә, һәм инде оялмыйча сөйләшә. Шул сәбәпле без бу елның төп концепция буларак онлайн милли контент, ягъни интернетта да күбрәк татарча контент булсын өчен шундый концепция алдык. Яшь буын инде мондай акцияларны яшьтән үк күреп үскәч, аларның татар теленә мөнәсәбәтләре үзгәрә бара. Кемнеңдер сөйләшергә теләге туа, кемнеңдер татар телендә иҗат итәргә теләге туа, кемдер гомумән яңа юнәлешләрне үстерә, IT булсынмы, дизайн булсынмы, барлык юнәлештә дә кызыклы татар телле проектлар бар. Сәүдә сәнәгать палатасында быелгы сезон ачылу уңайыннан Татарстан автор ретро клубы җыелышы узды. Аны әлеге оешманың президенты Фәрит Мөхәммәтшин үткәрә. Ретро автомобильләр белән мавыгучылар елдан-ел арта. Быел аларның клубы оешуга 18 ел. Ул тарихи техниканы яратучы 150 кешене берләштерә. Алар җиңү көне парадында һәм ветераннар йортлары каршында оештырылучы чараларда катнашырга җыеналар. Новочебоксарск, Екатеринбург, Тольятти шәһәрләрендә һәм Мари-Элда үтәчәк фестивальләргә барырга ният. Үзенчә халыкара ретро-техника фестивале быел Зөя утраучыгында 16-нан алып 18 августка кадәр үтәчәк. Конечно, такие машины надо показывать народу, показывать людям. И я думаю, в этом вы активное участие тоже примете на мероприятиях, которые сегодня утверждаем. Когда готовитесь на мероприятие республиканского масштаба, постарайтесь все свои домашние дела на этой машине закончить, чтобы бак был пустой. Чтобы мы вас заправили. Будете участвовать. Әлмәттә узган хоккей матчында трибунада кунаклар бар иде. Кичә монда Петров кубогына финал уйнары сериясында Әлмәтнең нефтянигы белән Тулының АКМ командалары очрашты. Ярыш барышын Акбарс хоккей клубы генераль менеджеры Мурат Вәлиуллин белән клубның баш тренеры булырга мөмкин дип фаразланган Әнвәр Гатиятуллин күзәтте. Уенны алар бик игътибар белән карый. Әнвәр Гатиятуллинның 20 еллык тренерлык тәҗрибәсе бар. Соңгы 3 елда ул Чиләбенең Трактор хоккей клубында эшләде. Акбарста хәзерге тренер Зинатулла Билалетдиновның килешүе 30 апрельдә тәмамлана.
Бүгінгі шынды яңалықлары рекламадан соқуа отыршы тұрына мәғлуметіне Рәуф Шакиров жеткірер. Әмин сіздің білен сау болашам. ЖК «Новый свет» от Акбарсдом. Квартиры с патио и террасами от 18 тысяч рублей в месяц. Акбарсдом, дом там, где мы. Забота о себе начинается с малого. Больше гулять, работать в саду. А забота о финансовом здоровье начинается в офисах Центра Финанс. Воспользуйтесь акцией на деньги с ежедневным платежом 0 рублей для новых клиентов. Узнайте больше о том, как улучшить свое финансовое самочувствие в офисах Центра Финанс. Скидка 40% на все колготки, носки и нижнее белье. Только 2 дня 25 и 26 апреля. В магазинах «Улыбка радуги». Золотая устрица поддержит ваше мужское здоровье, хорошее настроение и уверенность в себе. Золотая устрица. Капсулы мужской силы. Муравьи везде и всюду. Надоели, просто жуть. Ты возьми «Великий воин» и про них совсем забудь. Поможет и в саду, и в доме. Запомните, «Великий воин». Аллергия может появиться в любом возрасте и часто начинается бессимптомно. Оцените чувствительность к пыльце, продуктам питания и бытовым аллергенам в лаборатории «Гемотест». Скидка на анализы и бесплатная расшифровка результата по программе «Страна Гемотест». Запомни, если аптека, то Фармленд. Здесь ассортимент большой. И цены нормальные, и скидки постоянно. У меня в голове не укладывается. И для головы сейчас купим. А вот видишь, покупать в аптеках Фармленд просто и выгодно. А от моей заразы что-нибудь есть? Я все слышу. Хорошая, говорю, аптека «Фармленд». Госпрограмма на автомобиле «Лада» продлена. Новые автомобили «Лада» в апреле по госпрограмме с выгодой до 500 тысяч рублей. Зимняя резина в подарок. Если «Лада», то «Канавто». На предприятии «Челны Кировец» полностью переберут ваш трактор, заменят износившиеся узлы и агрегаты. Предприятие «Челны Кировец» легендарному трактору вторую жизнь. 16 по 28 апреля. Распродажа индийских товаров. На декабристов 154. Озан циркында 26 апрельдан 5 майга кадәр милли спектакль Пешән базарында. Хорошая хозяйка знает вкусы каждого. Сытно и недорого. Удобно и быстро. Полезно и легко. Вкусно, как раньше. Густоса. По вкусу каждому. Магазины Сернурского сырзавода открывают майскую распродажу во всех фирменных магазинах. Купи 2 сыра халумис для жарки, а 3 забери за 1 рубль. Сернурский халумис – блюдо для вашего пикника. Эксид. Желаете большего? Достигайте лучшего. В апреле премиальные внедорожники Эксид с преимуществом до 1 миллиона 380 тысяч рублей. Подробности в Эксид-центре РРТ 207 2080. Исәнмесез, сезнең белән студияда мин Рәуф Шакиров. Киләсе тәүлектә Татарстанда температура фоны үзгәрә. Ә хәзер тулырак. Данил Мастерыдан күңелегез теләгән корпус җиһазларын җитештерү апрель аенда 20% ташлама белән. Яңа кухня яки шкаф купы турында хыялланасыз икән, иртәгә калдырмагыз. Тулырак мәгълүматны Казандагы 267-166 телефонына шалтыратып белә аласыз. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча Орча, Кукмара һәм Балтачта алмашынучан болытлы. Явым-төшемсез. Көндез температура 16-17, төнлә 3-5 градус жылы. Буа, Тәтеш һәм Чүпрәледә аязучан болытлы. Яңгырлар көтелми. Көндез температура 16-17 градус, төнлә 2-6 градус жылы. Шистай, Ширмешән һәм Нурлатта алмашынучан болытлы. Явым-төшемсез. Көндез температура 17-18, төнлә 4-6 градус жылы. Яршаллы, Сарман һәм Әгерҗедә аязучан болытлы. Урыны белән яңгыр. Көндез 11-17, төнлә 6-7 градус жылы. Әлмәт, Бөгелмә һәм Баулы шәһәрләрендә температура көндез 16-18, төнлә 5-6 градус жылы. Монда да аязучан болытлы, явым-төшем көтелми. Республиканың туристик шәһәрләрендә дә температура бераз төшә. Зиядә температура көндез 17 градус, төнлә 4 градус жылы. Аяз, явым-төшемсез булачак. Булгарда көндез 16 градус жылы, төнлә 5 градус. Монда да кояшлы, яңгыр көтелми. Алабугада температура плюс 17 градус тәшкил итәчәк. Аязучан болытлы, явым-төшемсез була, төнлә 7 градус жылы. Аверс банкы шәхси затларга һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык төрен күрсәтә.
бизнес үшін банк, расчет касса қызметі, кредит, банк гарантиялары, һәм ақшаларны эффектлі қолдану алымнарын тәқдим итә. С 19 по 27 апреля в клинике варикоза нет. Прием хирурга-флеболога под контролем УЗИ всего 690 рублей. Звоните 212 20 10. 2024 елның 30 апрелінен 27-сіне қадар. Варикозы нет клиникасында УЗИ ярдәмендә хирург-флеболог текшеру небары 690 сумға. Қозан, Достоевский урамы 40 йорт. Телефон 8843 212 20 10. Татарстан баш қаласында аязучан бұлытлы, яғын түшімсіз. Күндіз температура 17 градус, түнде 6 градус жылы. Атмосфера босымы нормадан біраз юғарырақ. Ултыры күміш бағнасын 756 мм тәшкіл ете. Жел түн күн батыштан секундына 7 метрдан артырырақ. Дымлылық 36%. Жерінің магнит қыры тыныш. Әлі кәміне шолар, сіздің білен студияда мен Рәуф Шакиров еді. Біздің білен қолығыз.